Мен курккан едім төшерүләр русча булачак дип. Монда беренче татар реалити шоу чыккан. Монда политика аркасында ниндидер Якутияның менә шундый кинематографы феномен булган. Кайчан киресенчә политика менә шундый китүне, националь телләрне бетерүне монда язылган. Хата ситуация Кремль унификация аркасында. Бу унификация түгел, бу ассимиляция инде. Шуңа күрә монда зур предприятие эшчесе бара авылга, трактористка Казанга. Менә шундый әйбер икән. Асылыбызга кайту булачак инде. Авылдан башкалага. Белмим, карарбыз асылыбызга кайту кайчан булыр икән. Россия һәм татарча аны популярлаштырырга кирәк ул телне. Булыр иде. Малай сүзе ике дип язсыннар. Бер Казанат дип бер кеше инде. Татар теле һәм Татарстанда булган, чуваш теле, рус теле Совет вакытында монда булган. Бернинди дә сулышлар юк безнең. Барсы әйбәт. Кемгәдер кирәк дип. Шулай әйбәт, рәхмәт. Мәктәпләрдә телебезне бетерү өчен. Ой, рәхмәт. Шулай кирәк иде. Бернинди проблема да юк аның белән. Ие. Иван. Кирим Мәскәүгә. Казанлы татарларның сүзләре. Казан кешесе булсаң, син татар кешесе. Ул автомат теге. Бар Кырым, ул Кырым татары, син Астрахань татары, Сибир татары, Казан татары. Бөтенләйчә